Эдем баласы бу дөньяга ава салган көннән башлап тормышта үз сукмагын сала. Турым ул сукмак бормалы-сырмалымы, анысы инде кешенең үзеннән һәм аны әйләндереп алган мөхиттән тора. Минем сукмагымның юл башы Зәй төбәгенең бик матур урында урнашкан туган авылым Кушъелга. Милләтебезгә асыл затлар биргән Тукай бүләге ияләре Рабит Батулла, Наил Дунаев, Мөдәррис әгъламнар бетергән Түбәнбиш урта мәктәбендә укуым белән дә горурланам мин. Алабуга дәүләт педагогия институтын тәмамлаганнан соң хезмәт юлымны Зәй районының Югары Пәнәше авылында башлап җибәрдем. Монда минем яшьлек сөйгән ярым, улыма, кызыма гомер биргән туган төбәгем. Бүгенге көндә Чаллы шәһәренең 77-нче гимназиясендә балаларга белем һәм тәрбия бирәм. Хезмәтемнең нәтиҗәсе булып, мәгарифтә ирешкән уңышлары өчен дигән күкрәк билгесе булса, укучыларның якты карашлары мине яңа үрләргә әйди. Шигырьләремне күптән язам. Беренче шигырьләрем басылган Яшьләенче, Сабантуй, Ялкын журналлары булса, бүгенге көндә район газетасы Зәй уфыкларында даими басылып килә. Көмеш кыңгырау, Сөембикә, Мәйдан минем стиль китабым. Булар барысы да тормыш мизгелләре. Мин сезгә, хөрмәтле Мәйдан укучылары, бүген тормыш мизгел дигән шигырьләр циклыннан шигыремне тәкъдим итәм. Мәмереп пешкән каен җиләкләре уч тутырып җыйган әнкәем. Изге теләк теләп миңа суза, авыз ит җир суен беткәем. Әнкәйнең шул якты карашында чагылып китте сабый чакларым. Еллар, юллар, җиләк гүя үзем, ерак алып китте чакларым. Яшьли сөйгән ярым, улым, кызым, арада еллар тузаны. Тормыш дигән дәрья, бер йотым су, сизмәдем дә гомер узганы. Җиләк чәчлеп яткан яланнарда сибелеп калган яшьлек елларым. Бүре чагым, чәчкә, җиләк чагым, тау битендә сезне эзләдем. Сабагыннан өзелеп ушка төшкән, җиләк кебек кеше язмышы. Гомеремнең кыл уртасы җиткән, җанымда язлар сагышы. Кыл уртасы җәйнең, җиләк пешкән. Мәмерәп өзелеп төшкән учларга кайттым әнкәй. Еллар